пожар опасность высокий болганда біз аларны куябыз инде урманга кирмес үчүн урман жолдоруна. Урманга кирүү жолунда хәзер менен шундай аклы кызыллы шлагбаумлар куйылган, алар махсус режим болуу турунда кисете. Татарстанда шектеүлөр 16 июндан башланып кетти. Хәзер урмандарга бир генә төрле техника белән дә кирергә ярамый, ә инде ял көннәрендә барлык урман бүлекчәләрендә кизү туруп пунктлары эшли һәм әлеге шектеүлөр 21 көн дәвам итәчәк. Урман ішінде ялыту үшін жиылу һәм ұшақ яғу қатғиты ила бұ аяныш нәтижәгә китерергә мөмкин. Яшыл зона ут қамап алу қорқынышы зор. Шулай ук бер нинди техника белән дә керү рөхсәт ителмей. Бу да янгын шығу ихтималын арттыра. Үзебез белгәнчә, техника бит инде ул горючий смолочный материалда эшләй бит. Анда бар безнең искра дип әйтергә кирәк, ул ничек тә алмаган кешеләр белән аны килеп чыгара бу мож шундый момент, маленький гына горючий чыгып алды, и анда шуннан җанып китергә мож. Шулай да кайбер искәрмәләр бар, урманга җиле һәм гөмбәз ярга керү рөхсәт ителә, тик бу кешеләр дә саклык чараларын үтәргә тиеш. Ут кабызу һәм тәмәке тарту кадгыйтыла, шикләүләргә бармак аша караучыларга башта кисәтү ясалачак. Аннары штраф салына, физик затларга 3000 сум, юридик затларга 200 000 сумга кадәр. Бик кирәк, потому что урманга баралар яшьләр, тәмәке тарталар, ышкын чыгарга может. Там что, люди ходят, считайте, то спички, то еще огонь. Барда урман хуҗалыклары янгын сүндерү машиналары белән тәэмин ителгән, аларда һәр вакыт су бар. Питрәш урман хуҗалыгы 14 000 гектар мәйданны тәшкил итә. Хәзер биредә бер юлы 6 янгын инспекторы кизү тора. Әйбәт машина безнең бу экология программасы буенча былтыр бирделәр безгә. Бик кулай машина, 3 тонна су сыя. Татарстан урманнарының гомуми мәйданы 1 200 000 гектар. Быелның 6 айында алар тирәсендә 555 янгын чыккан. Нигездә Түбән Кама, Чистай һәм Алабуга районнарында. 90% пожарларның килеп чыгу сәбәбе ул халыкның янгыннан саклану ысулларын карамау, кулланмау. Әмне Балташ, Әлки, Шүпрәле районнарында мондый хәлләр бөтенләй теркәлмәгән. Республика урманнарын коры җирдән генә түгел, һавадан һәм хәтта космостан да тикшереп торалар. Космос белән бәйле ул термотөшмөчләрне бирләйтә һәм дә информация безгә тишене 10-15 минут бу информация килеп җитә. Татарстан урманнарында янгынга каршы режим 6 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Аның кагыйдәләрен бузып, урманга зыян салучылар җинаять җаваплылыгы каралган. Питрәш районыннан Руслан Хусендинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ Ру сайтында карап була.